Исәнмесез, эфирда Әлмәт хәбәрләре студияда Лилия Сәлимҗанова. Бүгенге программада. Яңа йыл мөгъҗизалар вакыты. Балаларның теләкләр чыршысында калдырган хатларын кем укый? Һәр кем тылсымчы була аламы? Матур да, куркыныч та. Яңа йыл бәйрәмнәрен бозмас өчен фейерверкны ничек сайларга? Йылның соңгы көннәрендә янгын күзәтчелеге инспекторларының эшләре артты. Беренче көрәш һәм беренче тапкыр судья вазифасында Әлмәттә тхэквондо буенча турнир узды. Бүләкләрне Кыш бабай өләште. Әлмәттә теләкләр чыршысы хәйрия акциясе үтә. Аның идеясы мохтаж гаиләләрдәге балаларга яңа йыл бүләге алырга ярдәм итү. Теләгән һәр кем әлеге нәниләр өчен тылсымчы була ала. Моның өчен башкарма комитеттагы чыршыга эленгән балаларның хатларын алырга кирәк. Так, Кирилл, привет! Ты участвовал в акции «Елка желаний», и вот тебе сегодня пришел Дед Мороз, чтобы тебя поздравить, отшить твою мечту. Район башлығы Тимур Нагуманов құтлаулар һәм бүләкләр белән Шишкинар ғойләсіне қунаққа барды. Кыш бабай белән қорқызы да үзләрін ұзақ күттірмәді. Олар 4 яшлы Кирилға тәм тұмнар бүләк етті. Бүләккә зур тортмада швед дивары да алып келгәннәр. Кішкіне Кирил ДЦП белән ауырый. Мұндай бүләк турында ғойлә күптән хыялланған. 6 яшлык Азалия Закиржановаға да яңа йыл бүләге эләкте. Ул матур күлмәк турында хыялланган булган. Кызның диагнозы да шундый ук. Ул церебраль паралич белән ауырый. Нәниләрнең хатларын район башлыгы теләкләр чыршысыннан алган иде. Яңа йылны балалар гына көтеп алмыйм. Бөек Ватан сугышы ветераны Егор Михайлович Маврина да якынлашып килүче бәйрәм белән котладылар. Быел ветеранга 97 яш тулды. Ветераннар советы рәисе Василий Самойлов белән бергә район башлыгы Егор Михайловичка яңа йыл бүләге тапшырды. Здравствуйте! Поздравляю вас с наступающим Новым годом! Не забываю! Вас не забыть! Как можно вас забыть, когда вы рот защищали? Ой, мальчишки, дай Бог вам здоровья! Спасибо вам за мирное небо над нашими головами! Петардылар һәм фейерверкларга яңа йыл алдыннан айрыша сорау зур. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәтләренең дә мәшәкатьләре артты. Инспекторлар пиротехника кибетләрендәге товарларны тикшерү белән мәшғүл. Алар пиротехника, салют, хлопушка, бенгал утлары сату кибетләре буенча рейд үткәрде. Фейерверклар турында шайырып, акчаны җилгә ишеру диләр. Әмма аны ни рәвешле матур итеп һәм җәрәхәтләрсез башкарырга соң. Белгечләр аларны сертификацияләнгән кибетләрдә сатып алу мөһим ди. Бирегә даими рәвештә янгын күзәтчелеге инспекторлары килеп тикшерүләр уздыра. Предоставьте, пожалуйста, документацию на пиротехнические изделия. Зак һәм җентекле тикшерүдән соң хокук бозу очраклары ачыкланмады. Пиротехникалар өр-яңа продукциягә сертификатлар да бар. Мондый рейдларны инспекторлар кышкы каникуллар тәмамланганчы даими рәвештә үткәрәчәк. При проверке в первую очередь реализация пиротехнических изделий должна осуществляться. Беренче чиратта пиротехник эшләнмәләрне шәхси эшмәкәр яки юридик зат кына сатырга тиеш. Физик затларга пиротехник эшләнмәләр сату рөхсәт ителми. Рейдлар шундый очракларны булдырмау өчен үткәрелә. Әлеге товарларны машиналарда сату рөхсәт ителми. Чтобы не продавали незаконную продукцию с автомобилей, из-под прилавков. Бенгал утлары, рим шәмнәре, петардылар һәм салютлар бәйрәмне бозорга, җәрәхәтләр алуга да китергә мөмкин. Кагыйдәләргә таянып алынган булса да, товарны инструкция буенча гына кулланырга кирәк. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматларына караганда, Әлмәттә пиротехника белән законсыз сату очраклары ачыкланмаган. Терлекчелек буенча семинарда терлекләрне кышлату мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Очрашуда хуҗалык белгечләре һәм җитәкчеләр район башлыгы Тимур Нагуманов катнашты. Семинар 5 муенчада узды. Хуҗалык җитәкчесе Әлфия Слесарева катнашучыларны терлекләр өчен даруханә белән таныштырды, сөт җитештерү цехы эшчәнлеген күрсәтте. Катнашучылар терлекләрне туклаңдыру һәм аларның продуктлылыгы турында фикер алыштылар. Сыйырлар өчен бозаулату бүлеген киңәйтергә планлаштыралар, чөнки күрсәткечләре яхшы. 100 сыйыр 72 бозау китергән. Район башлыгы терлекләрне карап тору сыйфатын югары бәйләде һәм моны башка җитәкчеләргә дә үрнәк итеп куйды.
Дипломнар топшырдылар һәм бүләкле иттеләр. Әлмәттә юл хәрәкәте иминлеге территориаль идарәсе ағымдағы йылға нәтижәләр ясады. Тантанаға дусларын һәм партнерларын үз эшләрендә юл ҡурҡынышһыҙлығын профилактикалауға зур иғтибар бирүшеләрен шаҡырдылар. Очень большой вклад. Юит хәрәкәтенә барлык белем бирү учреждениеларына юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнүче балаларга зур өлеш кертелә. Правила дорожного движения. Беренчеләрдән булып бүләкләрне мәгариф учреждениелары арасында үткәрелгән конкурс җиңүчеләре алды. Бүләкләү тантанасында яш инспекторлар отряды эше турында видеороликлар күрсәттеләр. Укучылар кеше яшьтән үк юл йөрү кагыйдәләрен еш кына өлкәннәрдән дә яхшырак белә. Ел дәвамында юл хәрәкәте иминлеге идарәсе оештырган балалар конкурсларында актив катнашучыларны да бүләкләделәр. В этом году выступили мы в смотр-конкурсе. Быйыл без балаларының юл-транспорт имгәнүләрен профилактикалау буенча видеороликлар тәкъдим итүдә чыгыш ясадық һәм икенче урынга лаек булдық. Без бик шат, искиткеч бүләкләр өчен зур рәхмәт. Безгә йомшак модульләр бүләк иттеләр. Балалар әлбәттә сөенәчәк. Без юл хәрәкәте иминлеге идарәсенә рәхмәтебезне белдерәбез. Наши дети будут очень рады, поэтому мы благодарны ГБУ безопасности дорожного движения. Журналистлар өчен шаныч һәм иминлек конкурсы үткәрелгән иде. Әлмәт ТВ телекомпаниясе дә бүләкләр һәм рәхмәт сүзләренә лаек булды. 4 номинациядә катнашучылар бүләкләнде. Сегодня это такое замечательное такая церемония награждения. Бүген искиткеч бүләкләү тантанасы уза. Кәйфләрне күтәреп, елга нәтиҗәләр ясыйбыз, яңа ел белән котлыйбыз. Киләсе елга да планнар зурдан. Юхидига 85 ел булачак. Он юбилейный, 85 лет ГИБДД. Юл хәрәкәте иминлеге идарәсе оештырган мондый очрашу традициягә әверелде. Ел саен декабрь ахырында алар партнерлар һәм дуслары белән очрашу оештыра. Биредә катнашучыларга рәхмәт сүзләре җиткерелә. Лаулар яңғыры киләшәктә уртак планнар ҡорола. Тельман урамындағы компетенциялар үзәге янында яңа йыл мәйданчығы ашылды. Зур шыршы үзәктә урнашҡан йәнәшәсендә таулар, каруселлар һәм декорациялар урнаштырылған. Биредә хәтта ғошиҡлар күпер инсталляциясы, эре мегаполисларға күрсәткешләр, зур лампа һәм кареты бар. Һәр локацияны фотозона буларак ҡулланып була. Яҡын тирә йортларда йәшәүселәр яңа мәйданчыҡҡа бигерәк тә шат. Приходим, мы здесь недалеко живем, нам очень нравится здесь. Мы успели поиграть в догонялки, в прятки. Горки, качельки. А хотя вот там я даже не знаю, мы туда не подходили еще. Тоже подойдем. Әлмәттә тхэквондо буенча турнирда 50-дән артык яш спортчы көч сынашты. Ярышлар Мира спорт комплексында узды. Кыш бабай призына багышланган ачык турнир күпләр өчен беренчесе булды. Ә кемдер тәүге тапкыр үзен судья ролендә сынап карады. Быйылғы тхэквондо буенча соңғы турнир кайбер спортчылар өчен беренчесе булды. Турнирда Равшан Уренбоевның нәни шәкертләре катнашты. Тренер үзе бүген баш студия ролендә. Келәмгә исә 7-11 яшьлек көрәшчеләр чыга. Турнирга егетләр җитди әзерләнгән. Өлкәнрәк спортчылар турнирда үзләрен яңа амплуада сынап карыячак. Алар бүген судья ролендә. Әмир Нуретдинов та әлеге вазифага билгеләнгән. Ул тхэквондо белән 4 ел шөгыльләнә. Әлеге дәвердә катнашкан ярышлар исәбен дә хәтерләми. Әлегесендә егет спортчы буларак катнашмый, шулай да Әмир фикеренчә студиялык итү дә мөһим эш. Ты ставишь себя. Син үзеңне башкаларга үрнәк итеп куясың. Башка балаларның язмышы, үсеше, спортка карашлары сиңа бәйле. Ачык турнирда 50 спортчы катнашты. Медальләрдән тыш алар Кыш бабайдан яңа ел бүләкләре дә алды. Профессиональ спортчылар һәм хәвәскәрләр Әлмәттә триатлон буенча ярышларда катнашты. Алар 3 этап узды. 300 метрга йөзделәр, 10 километр велосипедта узыштылар һәм 2 километр ярым йөгерүгә дә кирәк иде. Ярышларда 34 кеше катнашты. Хатын-кызлар арасында алтын медальны Ирина Кульчеева, ир-атлар арасында Ришат Сәфәргалиев яулады. Әлмәттә Кыш бабайлар һәм кар кызлары йөгерешкә чыкты. Айла Фран Альмет клубы әгъзалары бәйрәмчә махсус костюмнарда йөгерде. Катнашучылар шәһәрнең үзәк урамнары буйлап узды. Юлда очраган халыкны яңа ел белән котладылар һәм балаларга кәнфитләр дә өләштеләр. Кыш бабай һәм кар кызы йөгерешә шәһәрдә 3-нче ел рәттән оештырылды.
Погонлы форма урынына бәйрәм костюмлары. Ишке ішләр идарасы хезмәткәрләре балаларны сөйіндіріп, жырлар жырлады, шиғырлар оқыды. Әлмәттә полиция «Кыш бабайы» деп исемләнгән бәйрәмші рейд булды. С наступающим! Полиция хезмәткәрләре ғәдәттәгешә эшкә кереште. Бары тик күнегелгән форма урынына «Кыш бабай» һәм «Кар кызы» костюмнары, ә кулларда бүләк салынган капчык. Беренчеләрдән булып «Кыш бабай» 3 малайлы гаилә белән очрашты. Бәйрәмгә сабыйларның әти-әниләре дә шатланды. Полиция «Кыш бабайы» турында моңарчы ишеткәннәре булмаган. Әлеге рейд һәр кем өчен көтелмәгән чара булды. Знаю, дети вроде бы счастливы, довольны. Балалар бәхетле, қанағат барысы да бик матур. Без шат, без бәхетле. Мы рады, мы счастливы. Полиция «Кыш бабайы» кунакка килгән һәр гаилә дә бәйрәмнән қанағат қалды. Балаларға татлы бүләкләр тапшырдылар. Күңел ашу программасы 15 минут тирәсе дәвам итте. Ишке эшләр министрлыгы мондай акцияны соңғы берничә йыл дәвамында үткәреп килә. Традицияны киләчәктә дә дәвам итергә ниятлиләр. 1 январдан алып 10-сына кадәр Каракүз яшьлек скверларында һәм Тельман урамында бәйрәм чаралары узачак. Каракүз скверында көндүзге 2-ләрдән интерактив уеннар башлана, ә кичен сәгать 4-тән Лёгкие крылья урам театр спектакльләр куячак. Петербургның странствующие куклы господина Пежо театры Декаденс һәм Чудо чудный спектаклен күрсәтәчәк. Саулық паркында 10 январға қадар күндізгі сағат 3-тен көңіл ашу программалары, флешмоблар, дискотекалар һәм конкурслар көтіле. Береде шулай ук «Кыш бабай» үстәханәсе эшләячәк. Онда кунаклар үз куллары белән яңа йыл эшләнмәләрен ясый алачак. 4 январда шәһәр паркындағы «Быз шуғалағында» балалар өчен театрәлләштерелгән тамаша оештырыла. 5 январда бөтен гаилә белән «Кыш бабай» призына үткәрелгән спорт ярышларында катнашырга мөмкин булачак. 7 январда концерт программасы көтелә. 13 январда элмәтлеләр иске яңа елны каршы алып, 16 январда «Кышкы гаилә» ярышларында катнаша алачак. Шәһәрдәге бәйрәм чараларының тулы программасын һәр көнне Әлмәт ТВ сайтында күзәтеп торырга мөмкин. Эфирда яңгыраган барлык хәбәрләрне интернетта да укырга була. Моның өчен үз смартфон камерагыз белән QR-кодны төшереп алып, Әлмәт ТВ сайтына керергә кирәк. Биредә сез барлык тапшырулар, кызыклы мәгълүматлар белән таныша аласыз. Шулай ук хәбәрләр чыгарылышы туры эфирда социаль челтәрләрдә дә күрсәтелә. Үзегезнең борчыган сорауларны юллау мөмкинлеге дә бар. Экраннарда күргән номер буенча WhatsApp-та хәбәр калдырыгыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.